Биредә пияла сүзләреннән торбалар ясала. Аларны нефть тармагында һәм торак коммуналь хуҗалыкта кулланалар. Стеклонитный, я дала залабыгдан, уже не чаил инде. Аны белән проблема жоқ. Также, если гусь хрустальный да бар. Биредә эш тәүлек буена алып барыла. Инде җитештерелгән товарның күләменә килсәк, ул 1 елга 500 шақырымга кадәр җитә. Завод 2001 елдан бирле уңышлы эшләп килә. Хәзер пияла пластик торбаларны Россия күләмендә һәм Казакъстанга да саталар. Нефть чыгару тармагында аеруча киң кулланылучы торбалар эсселек 200 градуска кадәр җиткән махсус термик мичтән ныгытыла. Алар атмосфера басымы 270 градус булганда да сафтан чыкмый. Чыдамлылык вакытлары 50 елга кадәр. Акчаларын түләр, заказларыбыз безнең бар. Эшебез әкертәтеп бара. Изготовление стеклопластиковых труб. Завод җитештергән продукциягә электә сорау зур булган. Санкциялар кертелгәч, тагын да арта. Төп заказчылар, зур нефть оешмалары, импортны алыштыру биржасы барлыкка килү, сатып алучыларны табу мөмкинлеген тагын да арттырган. Бу республиканың маркетинг үзәге сәнәгать һәм сәүдә министрлыгы ярдәме белән эшли. Мондый хезмәт безнең илдә җитештерелүче товарларны эзләүчеләр арткач барлыкка килгән. Потому что мы работаем индивидуально с заказчиками. Без заказчылар белән турыдан-туры эшлибез. Шулай да биржада булуыбыз отышлы. Көнбатыш товарларына алмаш эзләүчеләр безне аның аша таба ала. Тех выбывших западных поставщиков. Яңа мәйданчык сатучыга һәм сатып алучыга арадашчысыз гына эшләргә мөмкинлек бирә. Сервиста заказчылар үзләренә кирәкле товар турында мәгълүмат урнаштыра, җитештерүче продукциясын куя, аның бәясен күрсәтә. Республиканың 90 оешмасы бу платформада теркәлергә әзер булуын белдергән. Тик белгечләр әйткәнчә, цифрлы сервистан республиканың барлык районнарында актив файдаланмый. Какая-нибудь запчасть для газонокосилки? Бәлки газон чабучы җайланма өчен запас частьне КАМАЗда яки Кипмастерда эшли башларлар. Иң мөһиме нәрсәгә ихтыяҗ барлыгын белү. Соңыннан бу товарлар каталогка кертелер иде. Ләкин әлегә бу эш сүлпән бара. Район башлыкларының активлыкны арттырулары кирәк. Республиканың маркетинг үзәгендә бүгенге көндә 100 меңнән артык төрдәге товар тәкъдим ителә. Тиздән федераль базага безнең илдә эшләргә теләк белдергән чит ил компанияләрендә кертергә телиләр. Яшел Үзән районыннан Руслан Сыдинов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.